Хәзер дәреснең практик өлешендә вакланмалар белән төрле биремләр эшләрбез. Беренче бирем. Бәлешнең кисеп алган өлешләрен вакланма белән яз. Вакланмаларның иң кечкенәсен һәм иң зурын әйт. Хәзер үзегезне тикшереп карагыз. Дөрес вакланмалар 6-дан 1, 8-дән 1, 4-тән 1. Иң кечкенәсе 8-дән 1, иң зурысы 4-тән 1. Икенче бирем. Бирелгән фигуралар арасында буялган өлешләр дөрес билгеләнгәнме? Хаталы булганнарын тап. Дөрес эшләдегезме? Тикшереп карагыз. 9 фигура арасында хаталы булганнары 4-тән 2, 4-тән 3, 8-дән 3, 9-дан 5. Демәк, 4 хаталы фигура. Өченче бирем. Блиц турнир. Җавапларны языгыз. Беренчесе 240-ның 5-тән 1-ен тап. Икенчесе уйлаган санның 4-тән 1-е 35-кә тигез. Бу нинди сан? Өченчесе сыйныфтагы балаларның 3-тән 1-ен 12 укучы тәшкил итә. Сыйныфта ничә укучы бар? Дүртенчесе 8-дән 3 килограммда ничә грамм? Бишенчесе 20-дән 11 центнерда ничә килограмм? Алтынчысы 15-тән 14 сәгатьтә ничә минут? Җиденчесе 9-дан 2 сәгатьтә ничә секунд? Һәм соңгысы 8-нче улына 16 яшь. Бу әтисе яшенең 5-тән 2-сен тәшкил итә. Әтисенә ничә яшь? Сезнең алдыгызда дөрес җаваплар бирелгән. 48, 140, 36, 375, 55, 56, 840. Үз җавапларыгыз белән чагыштыра аласыз. Хәзер балалар, мәсьәлә эшләп карыйбыз. Китапта 600 бит. Әмир китапның 5-тән 4-ен укыды. Малайга ничә бит укыйсы калды? Укылган битләр, укылмаган битләрдән ничә тапкыр күбрәк? Үзегезне тикшерә аласыз. Балалар, уйлап карагыз әле. 3 кенә кисү ясап, бу сыр кисәген 8 өлешкә ничек бүлеп була икән? Беренче кисүне кырыйдан, сыр уртасыннан горизонталь буенча ясарга кирәк. Икенче һәм өченче кисүләрне өстән 4 өлешкә бүлеп кисәргә була. Сезнең барлыгы 8 өлеш килеп чыкты. Балалар, бүгенге дәрестә без сезнең белән өлешләр һәм вакланмалар белән таныштык. Дәрестә алган белемнәрегезне бәяләп, үзегезне уңышлар баскычының кайсы урынында күрәсез? Беренче баскыч: барысын да бик яхшы аңладым. Икенче баскыч: үз белемнәремне ышанам. Өченче баскыч: белемнәремне ныгытырга кирәк. Дүртенче баскыч: миңа әле ярдәм кирәк. Барысын да бик яхшы аңлаңасыз дип ышанам. Дәресебез тамам. Сау булыгыз, балалар.